Габдулла Тукайның замандашы, журналист, җырчы һәм әдәби әсәрләр авторы Камил Мытыгый тууына быел 140 ел. Шушы күркәм юбилей һәм аның мәшһүр сеңлесе Галия Кайбицкаяның туган көне уңаеннан халкым диеп типкән йөрәк исемле әдәби музыкаль кичә узды. Олы Кайбыш авылында узган чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Бу җырны һәр татарның ишеткәне бар дисәк тә ялгышмам. Әмма аны беренче булып Камил Мытыгый башкарганын һәм аның татар җыр сәнгате үсешенә зур этәргеч бирүен бик сирәк кешеләр генә белә. Якташлары Кайбышлылар Камил Мытыгыйны танытуда кулыннан килгәнен эшли әлбәттә. Һәр вакытта барлыйбыз, без генә ялгышмыйбыздыр ичендә. Камил Мытыгыйның бийеклеген без генә аңлап, дөрес бәялибезме, дөрес бәяләмибезме? Biz dürüst bəyəliyimiz. Mənə xəzər gənə səhnədən biz qoşulub Niyaz Akmalı yazıb qaldırğan poemini oxudıq. Anda şınnapda referen bulub yanğırı şunday söz, şunday сұрау. Ник дәшмисең Кайбыш? Ник дәшмисең Кайбыш дигән сорау Галия Кайбицкая музей җитәкчесе Чулпан Камалиевага да тыңгылык бирми. Җавап итеп, Камил Мытыгыйның тууына 140 ел тулуга багышлап әдәби музыкаль кичә оештырган. Мәскәү, Түбән Новгород, Казан калаларыннан кайткан кунакларның күбесе Камил Мытыгый нәселеннән. Я трепетно храню. Безнең нәсел белән бәйле истәлекләрне, ядкарларны бертөкләп җыябыз. Мине әтием кечкенәдән туган тумачаларга кунакка йөртә иде. Аларның аралашканы, җырлы моңлы кичәләр күңелемә сеңеп калды. Күңел түрендәге истәлекләр белән уртаклашкан арада музейга Мытыгыйлар нәселеннән бүләк итеп яңа экспонатлар да тапшырылды. Фуат ага Галимуллинның да Мытыгыйлар турындагы истәлекләре киләчәк буын өчен аеруча кадерле. Кайбыш кызы дигән повесть яздым. Ул китапларда, журналларда басылып чыкты. Һәм инде әлеге аның мәгълүматларын өйрәнеп, Камил Мытыгый турында да, әтисе Мытыйгулла хәзрәт турында да бик күп мәгълүматлар белдем һәм аларны әкренләп матбугатка чыгара килдем. Җыйнак кына булса да, Галия Кайбицкая музее татар халкының мәгърифәтенә, җыр сәнгатенә, журналистикасына юл ярган Мытыгыйлар нәселенең тулаем тарихын сыйдырган. Сеңлесе музеендагы бер почмактан Камил Мытыгый да тыйнак кына сәлам биргәндәй була. Залга килеп кергәч, фотога карыйм. Фотодан Мытыгыйлар хәзрәт карап тора, Камил карап тора. Шулар турында сөйләгәндә дөрес сөйлим микән? Мин үземнең музейга килгән туристларымны, тамашачыларымны дөрес итеп аңлатам микән аларга? Дөрес юлга алып барам микән дип, менә Тукай Мытыгыйларсыз булмас иде минемчә. Ике гаилә дуслыгы Кышкар мәдрәсәсеннән башланган. Әүвәл Тукайның әтисе белән Мытыйгулла хәзрәт дус була, аннары дустының улы Габдулла Тукай аның үз мәдрәсәсендә укый. Мәдрәсәдә 1902 елдан 7 елларга кадәр Камил Мытыгуллин да белем бирә. Әл-Гасрыл Җәдид, Уклар журналлары, Фикер газетасы мөхәррире, Яңа тормыш газетасын оештыручыларның берсе булган Камил Мытыгый роман, пьесаларда иҗат иткән. 1909 елда Саратовта музыка белән шөгыльләнергә керешә. Фортепианода да оста уйный, гастрольләргә йөри. Мәскәүгә барып, граммофонга языла. Сыйфаты бераз кайтыш булса да, Камил Мытыгый башкаруында Сәлим бабай җырын аерырга була. Нәкъ шушы җырның кие Габдулла Тукайга туган тел шигырен язарга этәргеч бирә ди белгечләр. Камил Мытыгый репертуарында Тукай сүзләренә язган җырлар тагы да була, әмма ни кызганыч, үз остазының тавышы кәҗә кычкырган кебек тоела. Тукай җырлавын кабул итмәгән. Шуның өчен һәр вакытта да аның инде менә Тукайның әсәрләрен караганда, аның хатлары, аның дәлле шигырьләрендә дә юк ташырынды. Әши тел белән язылган Мытыгыйга карашлы шундый әйберләр бар. Бәхетсезгә вакытсыз дигәндәй, Камил Мытыгыйның исемен мәңгеләштерү дә елдан-ел чигерелә. Югыйсә аның исемендәге урам булырга тиешлеге күптән көнүзәк мәсьәлә. Казанда нинди урамнар гына юк, шоссейный да бар, окраинныйлар, нинди төрле урамнар бар. И шуңа күрә мин уйлыйм инде Камил Мытыгый исеме урамын бирсәләр бик әйбәт булыр иде. Әйе, булсын иде. Чын кеше кадерен белү бар бездә дияр идек шул чакта. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.